Акшарлак редакциясы коллективы Чистай районы Татар Баганалы авылында мәдәният йортында кунакта һәм аларның үзләренең халык ядкәрләре дигән музейлары, нинди бай музей һәм хәзер мәдәният йорты хезмәткәрләре безне шул музей экспонатлары белән таныштыра. Хәерле көн, исәнмесез. Мин мәдәният йортының методисты Венера Катускызы Гатиатуллина булам. Безнең мәдәният йортында оешкан халык ядкәрләре музее 2010 елны оешты. Бүгенге көндә безнең музеебызда 300дән артык экспонат бар. Музеебызны төзегән вакытта берникадәр авырлыклар булса, экспонатлар туплау буенча, аннан соң инде халык үзе безгә шатланып, әбиләренең, бабаларының истәлекләрен, ядкәрләрен музеебызга китерделәр. Шулай итеп, безнең бай күп тарихны үз эченә алган музеебыз бар. Безнең кич белән мәдәният йортына үзебезнең авылыбызның апалары бергәләшеп, кул эшләре белән шөгыльләнергә киләләр. Үзләренең усталыкларын безгә дә өйрәтәләр. Элеккеге йолаларыбызны искә төшереп, без алар белән бик матур кулъяулыклар чигүне кабат кайтардык. Без бит инде үзебез яшь чакта егетләребезне армиягә затканда кулъяулыклар чигеп бирә идек. Искиткеч матур күренеш була иде ул. Шул йолаларны халыкка кире кайтару йөзеннән шул эшебезне башлап җибәрдек. Хәзер мин сезне быел менә 2019-20 елларда кыш көнендә әбиләребез белән кич утырып чиккән кулъяулыкларыбыз белән таныштырам. Гөлнара миңа ярдәм ит әле. Иң өлкән катнашучыларыгыз, иң өлкән әбиләргә ничә яшь, ничә кеше йөрисезләр? Кулъяулыкларны иң күп эшләүчебез инде безнең остазыбыз Ватина Гөлнур апа. Гөлнур апа кебек кеше безнең авылыбызда юктыр да. Ул пенсия яшенә чыккач кына Мөхәммәдия мәдрәсәсен бетерде. Мәдрәсәдә белем бирә. Кич белән килеп безгә, яшьләргә кулъяулык чигү серләрен өйрәтә. Менә шундый матур кулъяулыклар чигә бик күп безнең. Шушы кулъяулыкларыбыз белән без Чистай сабан туйларында, Казанда, Нижний Новгородта, Екатеринбургта, бик күп җирләрдә менә шушы кулъяулыкларыбыз белән күргәзмәләр оештырып, андагы милләттәшләребезне таныштырып кайттык. Менә бусы аерым кулъяулыклар эшләнде. 9 майга атап эшләгән идек. Бик җиңенең 70 еллыгына атап инде менә сөйгәнемә бүләгем, җиңеп кайт. Менә шундый язулар белән бик матур иттереп кулъяулыклар эшләдек. Апаларыбызга Аллаһ Тәгалә исәнлекләрен, саулыкларын бирсен. Быел да кайчан киләбез дип көтеп торалар инде менә. Әле сезнең түбәтәйләрегез, тостымалларыгыз да бар дип Әле беләм. менә безнең тагын сандыкларыбыз бар, күрсәтәсәләребез бар. Шушы ук мәдәният йортына йөрүче Гатина Гөлнур апа, Елфанова Саҗида апа, Нурия апа, Динә апалар белән бик матур иттереп менә без калфакларга чигәбез. Менә шундый матур. Аны бәйрәмнәрдә, һәр бәйрәмдә дисәк тә була инде. Үзебезгә, балаларга кигереп, сәхнәгә чыгарабыз инде. Ул безнең ишене чиктер. Күлмәктесенә каратып көтүгә шунда күңелдә дә матурлык халык бик ярата, авылдашлар бик яраталар. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Шатланып эшлибез. Яңадан инде тагын бер йолаларыбызны искә төшереп, сөлгеләр дә чигәбез. Күңелем бизәкләре дигән безнең түгәрәгебез, рәхәтләнеп менә алар белән эшлибез. Менә бу сөлгене Елфанова Саҗида апа безгә чикти инде кич утырып. Һәр кунакны шул биреп ашалабыз. Каршы алабыз әйе. Менә әле иген кырларында эшләр гирле бүгенге көндә яңгыр яуганга гына тукталып тора. Кырга чыгып, игенчеләребезне дә шатландырырбыз дип торабыз, Алла бисалат теләсә. Мосы Нурия апаның кул эше. Нурия апалар безгә алар Ирактан Оренбург өлкәсеннән пешеп кайттылар, бик уңган булган гаиләләр. Кул эшләсе, бакча эшләре белән дә нинди матур чигүләр дә чигә ул безгә. Бергә эшлибез, өйрәтә. Стенесен музеегызны тагын да байытып, тагы да тулыландырып, исән-сау иминнәшләргә язсын.
Окшарлар газетасы окуучуларыбыз, подписчикларыбыз, сизден инде яңалыклар бар. Сезнең авылларда нинди чаралар үткәрелә? Комментарийларда языгыз, дуслар.